Как у вас дела? Как Никита? Евгений Окшин һәр көне 9 яшьлек Никитаның хәлен белән шулай телефон аша белеп тора. Кырымда ял иткәндә ул аны үлемнән йолып кала. Бар да көтмәгәндә булды дип искә ала Евгений. Диңгездә су коенганда ул табиб кирәк дип кычкырган тавыш ишеткән. Бер бала суга баткан була. Аннан чыгарганда суламаганда йөрәге дә типмәгән. Ул клиник үлем халәтендә була. Бу малай эпилепсия авыруыннан интеккән. Папа вытащил ребенка, начался ажиотаж, крики врача. Мин килгәндә әтисе баланы судан чыгарган иде инде. Кешеләр табиб кирәк дип кычкырды. Хатыным белән шул урынга йөгереп бардык. Беренче ярдәм күрсәтә башладык. Бала йөзү маскасы кигән булган. Су астында йөзгән. Шул вакытта аның эпилепсия янәгә башлана. Сулыш юлларына кысык һәм су тула. Суда ул күпме шулай яткандыр белеп булмый. Хәле бик катлаулы иде. Да, на удобный шезлонг, в тенек, там, грубо говоря, чтобы удобно было оказывать медицинскую помощь. Евгений Окшинның хатыны да табиб. Алар беренче ярдәмне бергәләп күрсәтте, аннан ашыгыч ярдәм машинасы килә. Баланы кислородка тоташтыралар. Симферополь хастаханәсенә алып китәләр. Бу гаилә 2 баласы белән Мәскәүдән Феодосияга ял итәргә килгән була. Бер мәлдә суга кирип киткән малайны әти-әнисе күз уңыннан югалта. Без гаиләбез белән аңа бик рәхмәтле. Иң мөһим вакытта яр буенда булуы зур бәхет. Әгәр табиб булмаса, ни күрәчәгебезне уйларга да куркыныч. Беренче ярдәмне тиз һәм бик оста күрсәтте. Хатыны белән бергә улымның йөрәгенә массаж ясадылар, ясалма сулыш алдырттылар. Зур рәхмәт аларга. Бу хәлне Кырым табиблары да могҗиза дип атаган. Вакытында һәм дөрес күрсәтелгән беренче ярдәм генә малайны үлемнән коткарып калган диләр. Кырым Республикасының иҗтимагый палатасында Татарстан табибына рәхмәт хаты тапшыралар. Евгений Окшин үз гамәлен батырлык дип санамый. Җәлил хастаханәсендә ул ярты ел гына эшли. Тик 20 еллык табиблык тәҗрибәсе бар. Алтай медицина университетын тәмамлаган. Соңрак Татарстанга күченеп кайта. У меня умер папа от геморрагического инсульта, и мне пришлось... Мин мәктәптә укыганда әтием өйдә инсульттан үлде. Ул вакытта аңа ярдәм итәргә теләп ясалма сулыш алдыртып йөрәгенә массаж ясап карадым. Тик коткарып булмады. Шул вакытта мин үз-үземә табиб булачакмын дип сүз бирдем. И вот с того момента я четко решил, что буду врачом. Евгенийның холкы шундай, ул гел кешеләргә ярдәм итә ди хезмәттәшләре. Гел ачышта булмады, ул үзендә минңа калса, үзен герой дип гел хис итмидер. Чөнки бу аның өчен көндәлек күренеш. Без аның кырыенда бергә булу, аның белән бергә эшләү белән без бик тә горурланабыз. Бу хәл ата-аналарга тагын бер кат балаларына игътибарлы булырга кирәклеген искәртә ди табиб. Аеруча ял вакытында аның үзенең дә дүрт улы үсеп килә. Евгений Окшин хәзер мөмкинлек булу белән Мәскәүгә Никитаның хәлен белергә барырга планлаштыра. Сарман районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.